Барызга да хәерле кичләр теләп, җырлы бүләк тапшыруын башлыйбыз. Беренче котлау хатыбызны без Иләбәр авылыннан Хөсәеновлар гаиләсеннән алдык. Безнең кадерле әниебез Хөсәенова Гөлфәния Юныс кызына 6 март көнне 60 яшь тулды. Яраткан әниебез, сине ихлас күңелебездән зур бәйрәмең, юбилеең белән кайнар котлыйбыз. Сиңа җир йөзендәге иң изге, иң гүзәл хисләребезне генә юллыйбыз. Корыштайнлык, сәламәтлек, җан тынычлыгы, иман байлыгы телибез. Аллаһның 1000 рәхмәте ирешсен сиңа. Шәфкать фәрештәләре сине бер кайчанда ташламасын. Әтиебез Илдар белән күпләргә үрнәк булырлык гаилә корып, пар канатларыгыз астында безне сөеп, назлап, яхшы тәрбия биреп үстердегез. Барлык кылган ярдәмнәрегезгә, безнең өчен üzülеп яшәүегезгә тирән рәхмәтлебез. Кадерлебез, киңәшләрең, гамәлләрең, сабырлыгың, ярдәмең белән үрнәк булып, иебезнең яме, тормышыбызның таянычы син. Күңелеңдәге җан җылысының нуры сүнмичә, сүрелмичә, кадерле әтиебез белән тигезлектә яшәүдән ям табып, безгә ныклы терәк булып, куаныч биреп, мәңге шулай сөендереп яшә. Бик гадисең, бик гүзәлсең, бар кешегә карата. Шуңа күрә яше карты сине бердә ярата. Сине котлап җыелганнар иң якын туганнарың, дусларның да чакыргансың, үзең күк булганнарын. Бүген сиңа кайгыларсыз озын гомер телибез. Шул гомерне бергә яшәрбез дип уйлыйбыз. Сине яратып, иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең, балаларың, кияүләрең, киленең, оныкларың, бу теләкләргә кода-кодагыйларың да, туганнарың да кушыла. Хөсәенова Гөлфәния апа, туган көнегез, юбилеегыз котлы булсын. Тигезлектә пар канатлы булып, балалар игелегендә бәхетле яшәгез. Тормыш киене тәләрендә әти әни бар чиләк. Тормыш алып барганнарда, баламы дип янганнарда, икесе бергә кирәк. Белдерәмә чиләкләре, әле бар йөрәкләре. Әти янында әни бар, әни янында әти. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай җәлләми. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай җәлләми. Құшлардай сайрашып үстік, өмір киені тәгізді. Шайпалмады бар чиләкләр, бер үк юлын бер адымнан атлауга икегезді. Мөлдерәмә чиләкләре, әле бар йөрәкләре. Әти янында әни бар, әни янында әти. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай җәлләми. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай җәлләми. Яшәмәдегез дә битсез, әле күздегез өчен. Инде яшәсәгез иде, очырган кошларыгызның тоеп игътибар көчен. Мөлдерәмә чиләкләре, әле бар йөрәкләре. Әти янында әни бар, әни янында әти. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай җәлләми. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай җәлләми. Түгелмәстен
Porşilekler tügülgen tulup bulmaz. Qaysı kız bulmaganda da iki kız var şokta kibik biz жылып bulmaz. Müldüreme şilekler elip var yürekleri etti yanında ni var enni yanında etti. Güzelliklerin şularının tozdalıkların şularının bir seni Xuday jellemey. Güzelliklerin şularının tozdalıkların şularının bir seni Xuday jellemey. Bir seni Xuday jellemey. Bir seni Xuday jellemey. Bildireme şilekler elip var yürekleri etti yanında Тапшырыбызга килеп ирешкән котлау хатлары белән танышуыбызны алга таба дәвам итәбез. Мингәр авылында туып үскән, бүгенге көндә байлар сабасында гомер итүче Сабитова Гөлфия Хәбир кызын 50 яшьлек юбилее белән котлыйбыз. Гөлфия озак еллар район үзәк хастаханәсенең хирургия бүлегендә шәфкать туташы булып эшли. Гаиләдә дә, эштә дә аны бик яраталар һәм хөрмәт итәләр. Кадерлебез, сине юбилеең белән чын күңелдән котлыйбыз. Сәламәтлек, озын гомер, бары тик куанычлы гына тормыш телибез. Һәр туар таң сиңа бары тик шатлык куанычлар гына алып килсен. Күңел күгең аяз, йөрисе юлларың сикәлтәсез, һәр көнең шатлык белән үтсен. Күңел күгеңне кара болытлар капламасын. Язмышның ачы җилләре сине читләтеп үтсен. Гомер юлың үткәндә бары тик уңышлар гына юлдаш булсын сиңа. Үткән елларыңа карамыйча, бик күп еллар яшә көчеңдә. Гомер дулкыннары шушы яшькә китереп җиткерделәр сине дә. Җуймый яши белдең матурлыгың, син һаман шат, һаман мөлаем, туганнарга, дуска ачык һәрчак, саф күңелең кебек чырайың. Картаямын димә, башың имә, борчымасын сине ваклыклар, якты көннең ямен тәмен белеп, яшәү өчен әле вакыт бар. Бүгенгедәй кебек киләчәктә дә шат, ягымлы булсын күңелең. Озын гомер бәхет, сәламәтлек белән бер кайгысыз үтсен гомерең. Канатларын җәеп фәрештәләр җил давылдан сине сакласын. Хак Тәгалә үзе юлдаш булсын, юлларыңны гөлләр капласын. Алдагы гомер елларыңны да сау сәламәт, күтәренке кәеф, туган тумачаларың, якыннарың белән бәхетле көннәрдә үтәргә. Балалар игелеген күреп, оныкларга куанып, именлектә яшәргә ясын сиңа диеп теләп калабыз. Әрну сагыш белмичә, гел шулай көр күңеле булып, изге дөньяның барлык рәхәтләрен күреп, бергә-бергә тынычлыкта яшәргә Ходай насыйп итсә иде. Иң изге теләкләр белән әниең Гөлия, Гайзулиннар, Ногмановлар гаиләләре, улларың Нияз, Илназ, киленең Илмира, оныгың Илдан. Бүген туганыбыз Ногманова Әлфия Хәбир кызының да туган көне. Кадерлебез, сине дә туган көнең белән котлап, изге теләкләребезне юллыйбыз. Сиңа сәламәтлекнең ныгын, гомернең озынын, шатлыкның чиксезен телибез. Тынычлыкта, муллыкта балалар игелеге, оныклар куанышы күреп, тигезлектә гомер итегез. Килер еллар гел шатлык куанычлар гына алып килсен. Хөрмәтле туган көн ияләре, бәйрәмнәрегез котлы булсын, сәламәтлек белән бәхеттә яшәгез. Кабул итеп алсаң иде, изге теләк бәйләмен. Шаулый бүген гөрләп үтә, синең гомер бәйрәмең. Яшьләрне дә кызыктырып, яшисең янып көеп. Кемнәр генә әйтсен икән сине 50-дә диеп. 50 дисең, күзләр генә тимәсен. Бер дә килми әле сиңа 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. 50 дисең, күзләр генә тимәсен. Бер дә килми әле сиңа 50 яшьне бирәсен.
Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. Ни килсә дә, ни күрсәң дә, алганың юк тукталып. Синдәй кешеләр белән көчле ул безнең халык. Искитәрлек якыннарың, искитәрлек үзеңдә. Бәхетле икәннәрен шул әллә каян күренә. Илле дисең, күзләр генә тимәсен. Бердә килми әле сиңа, 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. Илле дисең, күзләр генә тимәсен. Бердә килми әле сиңа, 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. Илле дисең, күзләр генә тимәсен. Бердә килми әле сиңа, 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. Тапшырыбызга килеп ирешкән киләсе котлау хаты Байлар сабасына юллана. Байлар сабасында яшәүче әтиебез Нигъмәтов Минсалих Габделвәли улын 60 яшьлек юбилее белән котлыйбыз. Кадерле әтиебез, сине гомер бәйрәмең, юбилеең белән чын күңелдән котлыйбыз. Ходай сине сәламәтлектән аермасын, күңел тынычлыгы белән мул, тигез тормышта яшәргә язсын. Үткән елларыңа карамыйча, озак яшә әти көчендә. Безнең өчен мәңге кадерле син, рәхмәт яусын барсы өчендә. Сабыр да син, гади, кешелекле, кылганнарың бары игелек. Сәламәтлек юлдаш булсын сиңа, бәхеткәең булсын гомерлек. Безнең өчен бик тә кадерле син, безнең өчен олы бер терәк. Сау сәламәт, озын гомер кичер, син бит әле безгә бик кирәк. Кадерле әтиебез, тормыш сынауларына бирешмичә, сәламәт булып, тынычлыкта, муллыкта әниебез Сәрия белән 30 ел янган гаилә учагының җылысын суытмыйча, пар канатларыгызны тигез кагып, гомер юлыгызны янәшә атлап үтсәгез иде. Безнең игелекләрне генә күрергә насыйп булсын сиңа. Һәр туаттан бары тик шатлыклар гына алып килсен. Күпме генә бәхет теләсәк тә, бик аз булыр кебек тоела. Нинди генә игелекләр эшләмәдең син гаиләңә гомер буена. Безнең өчен күпме тырыштың син, уйландың син гомер эчендә. Онытмабыз сине һич бер вакыт, рәхмәт сиңа барысы өчендә. Котлы булсын әти юбилеең, озак яшә, бул син бәхетле. Яныбызда син булганда гына табып була олы бәхетне. Яшәү терәге син безнең өчен, кешелегең белән үрнәк син. Мең рәхмәт дибез сиңа, безнең өчен һәр чак кирәк син. Кадерле әтиебез, син безгә, балаларыңа, туганнарыңа үрнәк булып торасың. Без һәр вакыт синең тормышны яратуыңа, тырышлыгыңа, көчле рухлы булуыңа сокланып һәм горурланып яшибез. Килер еллар сиңа бар тик куанычлар гына алып килсен. Балалар игелеге, оныклар куанышы гына күреп, әниебез Сәрия белән тыныч тормышта гомер кичерергә насыйп булсын сиңа. Иң изге теләкләр белән әниебез Сәрия, кызың Зәринә, улың Рәзил, киявең Фәннур, оныкларың Юсуф белән Хадижа. Хөрмәтле туган көниясе Минсалих абый Нигъмәтов.
туган көнегез, юбилейгыз котлы булсын. Балалар бәхетенә куанып, һәр яңа туңган көнгә сөенеп, бәхетле булып яшәгез. Sabır idik, eligine belki. Ni arada yağızdan ışkan bize niyeti. Işırdık da unutugel, bugün de bala diysiz. Yaşagenşe biz dip kanat, qağa turgansız bitsiz. Etiyeni dileklerim, kükreklerimde taşa. Sizge bulgun hislerimni, balalık rahmetlerimni, işittirem şu şıcırnın kiyi sözleri aşa. Bäxet, şadlık, selametlikler dilim sizge jırlap. Ömrümün boylarına etiyimni yaşasam idi zorlap. Yaşligimiz ötті deyip uftanıp oturmağız. Sizning yaşlik küzgüsü biz bizge gine qarağız. Sabırlık ul enisinden, batırlık etisinden. Turmuştağı tüzümsizlikler gine özü bizden, merhametlikler sizden. Etiyeni dileklerim, kükreklerimde taşa. Sizge bulgun hislerimni, balalık rahmetlerimni, işittirem şu şıcırnın kiyi sözleri aşa. Bäxet, şadlık, selametlikler dilim sizge jırlap. Ömrümün boylarına etiyimni yaşasam idi zorlap. Sizning yonda bizde haman bala bolup qalabız. Hallerning türlü şağı bar, sizden küçler alabız. Vaqtları jitmeydi kiyenlengenigizde. Sizning qadar bulmasak da siz dip yanar biz bizde. Sizge bulgun hislerimni, balalık rahmetlerimni, işittirem şu şıcırnın kiyi sözleri aşa. Bäxet, şadlık, selametlikler dilim sizge jırlap. Ömrümün boylarına etiyimni yaşasam idi zorlap. Ömrümün boylarına etiyimni yaşasam idi zorlap. Yaşasam idi zorlap. Хәзер укылачак хытлау хатыбызны без Байлар сабасыннан Роза апа Баһауиевадан алдык. Ул телерадио компанияда эшләүче барлык хатын-кызларны һәм җитәкчебез Әлфия Галимҗановнаны 8 март халыкара хатын-кызлар көне белән котлый һәм үзенең мотор ихлас теләкләрен җиткерә. Бүген сезгә хат язуымның сәбәбе кызым Динә Баһауиеваның икеләтә бәйрәме һәм шул уңайдан сезнең телевидение аша тәбрикләү сүзләремне җиткерәм дип дәвам итә. Тирә-юньгә якты нур сибүче кечкенә кояшыбыз, кадерле кызым Динә.
туган көнең белән сине чын күңелдән котлыйм. Алдагы тормышыңда нык сәламәтлек, озын гомер һәм яхшы билгеләргә генә укып, безне сөендереп торуыңны, зур уңышлар яулауыңны, изге теләкләреңнең тормышка ашуын телим дип әйтә. Котлы булсын туган көнең, кызым. Күзләреңдә нурлар сүнмәсен. Бүгенгедәй шат елмайган йөзең кайгы чаткылары күрмәсен. Яз башында ахры тугангадыр, май кояшы кебек җылы син. Кеше җанлы, саф күңелле, изгелекләр белән тулы син. Динә дигән исемең, кызым, бигрәк килешеп тора. Алсу нурлы, якты җанлы кыздыр әле син шуңа. Динә диюләре рәхәт, гөл дә, наз да үзеңдә. Бәхетле бул, кызым, күз тимәсен бер кайчанда бәхетеңә. Син яшәгән гүзәл җирдә гел аяз булсын күгең. Бәхетле балачак, озын гомер телибез бүген сиңа, кызым. 9нчы тапкыр язлар сиңа бүләк итә матур гөлләрне. Бәхет белән үтсен гомерләрең, котлы булсын, кызым, туган көннәрең. Иң изге теләкләр белән әниең Роза һәм апайың Айгөл. Байлар сабасында яшәүче Динә Бахауиева. 9 яшьлек туган көнегез котлы булсын. Сезгә бәхетле балачак телибез. Әниегезнең барлык өметләрен аклап, апайыгызга яхшы туган булып, бәхетле гаиләдә үсәргә сезгә насыйп булсын. Сәламәтлек телибез үзегезгә.
Бүгенге җырым бүләген тапшыруына килеп ирешкән котлау хатлары белән шулар иде. Барлык туган көн ияләрен бәйрәмнәре белән ихлас күңелдән тагын бер кат котлыйбыз. Күкләрегез аяз, тормышларыгыз бәхетле булсын. Сездән килер көндә дә котлау хатлары көтеп калабыз. Бәйрәмнәрне бергә каршылыйк. Исән сау булыгыз.